1 апрелден яңа канундар үз көсенә инде. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Яңа канундар һәм уларның үтәлеше турында программабызның кунагы Россия Федерациясының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров менән әңгәмәләшербез. Һаумыгыз, Зариф Закирович. Һаумыгыз. 2026 елның 1 апреленнән илдә яңа канундар үз көсенә инде. Күп балалы гаиләләргә нинди яңа төр саралары индерелде? Битер закондарда кара барабыз бит менә халык менә алышабыз да нинди үзгәрешләр кирәк. Кеше нимә турында эндәшә. Менә 1 апрельдән безнең беренче закон туры күзгесенә керде. Уларның бере менә безнең битне күп балалы гаиләләрдә, күп балалы бит безнең үз һәм анда күрәк бала булса, күп бала дип атала. Уларның әгәр дә бурычлары булса, судның карары менән уларның алган йер участкаларына һәм уларның булган автомобильләренә арест салды тыйдык без. Чөнки безнең карамакка әгәр дә уларга битен биргән икән йер, биргән икән, алынган икән машина, ул битен барыбер гаиләсен кирәк, балаларды курга йөртә кирәк, балаларды больницага бара кирәк, һәм уларда теге арестка алу безнең карамакка ул дөрес түгел дип уйлыйбыз. Тагын да бер закон ул да булса балаларга битендә инде страховой стаж өстә буенча. Бөрен районында бер очрашуда бер хатын миңа хара бирде. Менә минем 6 балам бар. Мин 50 яшьтән китәргә уйлаганым пенсияга дип, закон буенча аның шундый хукугы бар. Но ул шул вакытта аның 5 ел страховой стажы булырга тиеш. Ул страховой стаж минем гитмәс, чөнки минем бөтә балаларым ала страховой стаж ханамалнар дип. Минем 6 балам дип. Мин әйттем инде карайым да, әгәр дә исән шулай икән, без аны үзгәртә китербез дип. Исәнапта караганым, һәр балага бүленә бирелә ел ярым страховой стажга кертә караган өчен, шул ук вакытта онда язган законда ул страховой стаж баланы караган өчен 4 елдан күбрәк булырга тиеш түгел дип. Шулай булгас бит аның 5нче балаһына һәм 6нчы балаһына страховой стаж алынмаган. Шуңа мин һәләштем безнең Россиянең социаль яклау министры менән дә запрос яһадым. Әйттем инде менә шундай безнең законда үзгәрешләр кирәк дип, ул дөрес түгел дип, ул менә килеште һәм законда битендә белән эшләп киретеп безне кабул иттек. Хәзер һәр балага аның баланың исәбенә карамаенча хотел 5-ми, 6-мы, 7-ми, 8-ми 1 ел ярым страховой стаж үстерәсәк. Һәм тагын да әгәр дә менә игедәк бала туһа битендә элек битне 1 ел ярым стаж булайны. Хәзер бер язып куйдык инде. Игедәк бала караган өчен 3 ел стаж булга, страховой стаж булга тиеш дип. Күбәйтелде. Һәм шунда закон язып куйдык. Әгәр дә менә субала безнең игедәк бар битне, уларның 1 ел булһалар, ул 2 ел страховой стаж булга тиеш дип яздык. Шуның өчен менә шул Бөрьян районынан битендә катынның тәкъдим буенча шундый законга кертелде. Социаль пенсиялы индексацияланасак, гомумән социаль пенсия кемдәргә каралган? 1 апрельдән 6,8% социаль пенсия күбәйтелә. Оның өчен гаризаларга кирәкмәй, алар автоматик рәвештә киләчәктәр. Пенсия күбәйсәк, безнең социаль пенсия дип аталау күбәйсәк, ул битендә гариплек булган кешеләргә, инвалидтарга буласак күбәйсәк. Тагында үзләрен битендәге ашатучы кеше булмаһа күбәйсәк. Ну, папатерик армиясе руслар булган, уларга күбәйсәк. Тагында кемнең бит менә хезмәт стажы аз булган, или хезмәт стажы булмаган һәм алар теге страховой пенсия алмыйлар, шуларга 1 апрельдән пенсия артачак. Шулай ук яңа закондар исемлегенә банкларда һәм микрофинанс оешмаларында югары процент менән кредит алучыларга кагылышлыгы бар. Нинди үзгәрештәр? Күптәр битне хәтерләдер. 5, 6, 7 еллык битне кеше менә килә битен бер микрофинанс организация битне акча алып, ул акча битендә бер ел исендә ул 5 тапкыр, 6 тапкыр арту мөмкин. Онда битне процентлары пенсия турында битне һәм кеше битне шундай бурычка бата инде. Вакытында түләмәгән осракта пенсияны карта шулай. Безнең карамакка дөрес түгел, шуга безнең һәңгә 5 елда битендә ялап кына белән процент чөп бардык. Бетәдә ядыгын законда менә оның процентлары, пенсиялары алган акчаның 200-дән дә процент артык булырга тиеш түгел дип. Ну, мисал өчен, кеше алган икән миндә 10 мең сум акча, ул аның процентлары пенсия 20 меңдән күбрәк, 20 меңдән күбрәк булырга тиеш түгел дип. Шуның белән чөйдек бит 30%-ка. Әле менә 1 апрельдән безнең закон көченә керде, оның буенча ул процентлар пенсиялары 100% артык тиеш түгел. Ну, мисал өчен, кеше 10 мең акча алды икән, кирәк булганда, аның процентлары пенсиялары акчаны вакытында бирмәгән сактала,
10 меңден артыга тиеш түгел. Мине карамакка бул текешләрдә яклап бетинде. Менә бу закон безнең банктарга ла, микрофинанс агентлыкларга бөтенләй кагыла. Махсус хәрби операцияларга катнашучыларга һәм уларның гаиләләренә ярдәм, хәрбиләрнең реабилитация сараларын оештыруда нинди үзгәрешләр бар? Менә безнең егетләргә битендә без беренче еллык закон кабул иткәнек, ул теге яра алганмы, алмаганмыга карамаенча, уларның битен һәрберсенә санаториядә битендә ял итү, дәвалану һәм реабилитация үтү өчен бушай булырга тиеш дип. Шул ук вакытта битен уларга шунда юлга барган өчен битне кире кайткансын үзләре түләйне. Безнең карамакка ул дөрес түгел, шуның өчен без законда язып куйдык. Санаториягә баргансы һәм кайткансы юл бушлай булырга тиеш дип. Ул самолет булһынмы, поезд булһынмы, уларга бушлай. Тагын да менә безнең битне егетләр кайталар битендә, кайтып битне ял иттеләр дә, һәм улар битен яралган балалар. Аларга битендә менә теге военно-врачебная комиссия үтәләр бит. Военно-врачебная комиссия ул безнең республикада юк. Безнең балалар битен Екатеринбургка. Шул вакытта битендә юлда битен алар үзләре түләләр. Безнең карамакка ул туры дөрес түгел. Әгәр дә шундый хәлләр була икән, юл уларга бушлай булырга тиеш дип ятты законда. Һәм шунда ук битне күрсәтеп куйдык. Әгәр дә теге анауда барысы кеше бар икән, угала бушлай булырга тиеш дип юл сыгымдары. Мине карамакка шулай гадәт булачак. Башкортстан елдан үсешкән төбәк, социаль инфраструктура өлкәһенә кагылышлы үзгәрешләр, унда яңа закондар бармы? Закондар безнең минең үтемне сәхифәмдә, контактта, телеграмда, макста язып барам. Ул теге һәрбер кеше аңлаешлы итеп. Менә мисал өчен безнең битендә әйткәннәр бар, кайһы бер әйтә битне уллар, менә һәр битне күп закондар кабул иттегез, кешеләргә битне түләдегез пособие, шуга кеше эшләмәй башлаган дип. Менә без яңа закон кабул иттек, ул закон үткәченә керде. Ул закон буенча эшләгән әлбәттә һәм уларның киемнәре кем булган гаиләләргә ярдәм булачак. Мисал өчен, ул бит менә кеше һәрбер кеше түләй битне 13% халым түләй. Шул вакытта менә без шул закон буенча ул халымны кире кайтарып мөмкинчелеге булачак. Менә әгәр дә бер гаилә дип алайык инде, аның 2 балаһы бар дип, бәләк булмаган, әгәр дә ул югары курсны укып икән, 20 яшькә хәтлем, аның атаһы әсәһе эшләй икән, уларның мисал өчен елына килендәре 1 миллион сум икән. 1 миллион баш битне алар 730 мең түләйләр битне халамды. НДФЛ дип атлау. Һәм шуны битне без бүләк битне һәр айга, айына бүләк битне 25 елдан бер айына кепса битне 200 мең бер гаиләгә. 200 меңдә күлеп бүләк битне 4 кешегә, һәр кешегә битне ул кепсага 20 меңдән сакын артыграк. Безнең битне республикала морот битне 16 мең тирәһе, әгәр дә 1,5 морот булгас, ул битне 24 мең тирәһе була. Бу гаиләнең битендә 1,5 мороттан битне киемнәре әдерәк айына. Һәм шуның өчен улар нидән дәүләттән бит ярдәмгә мохтаҗ булачаклар һәм шундый гаиләләргә кире уларның бит НДФЛның 7% кайтарылачак. Улар төлегән бит 30 мең, шуның битендә 70 меңген кире кайтарачаклар. Мине карамакка ул бар гаиләгә битендә ярдәм булачак. Әле менә 25 елның эшләү һөҗүм буенча 1 июльдән социаль фонд битне гаризат кабул итә башласак һәм шуны төләр башлансак. Бу яңа закон белән. Бу канунның төп әһәмияте нимәлә? Төп әһәмияте менә кем эшләй, уларның теге яшь балалары бар, һәм килемдәре, эш хакы югары булмаһа, уларда теге уларга ярдәм итә инде. Шу балаларның халамдарын кәметү турында. Әйтеп үттем бит инде, уларның менә халам төстәбетне 13% түгел, 6% кына буласак уларның халамдары. Шулай ук яшь гаиләләргә ипотека алуда үзгәрешләр бар, шулай бит. Менә безнең битендә гаилә ипотека ала, аның битендә ипотеканың битен түләп бетмәенсә, ул битендә фатир торып кала залогта, банкта. Һәм банктың теге согласие булмайса, ул фатирда улар үзләренә оформить алмайлар. Безнең карамакка ул бик дөрес түгел, шуга без законда үзгәрешләр кертик, онда язып куйдык инде. Әгәр дә ипотека алынган икән, әсәр капиталы кушылып, ул ипотеканы түләп бетмәслеге үк гаиләнең хукукы булырга тиеш, аны үзенә оформитергә банктан тегеннән согласиене карамайса. Шундый закон ул көсенә керде, шуга кемдер теләге бар, улар теге үзенә битендә балаһына, иренә улар фатирда үзләре собственностька аларның оформитергә шундый хукуклары бар. Һәм шулай ук Башкортстанның Ирдәр коры төбәк җәмәгать оешмасы рәисе әлеге вакытта нинди проектлар өстендә эш алып барыла? Безнең проектларыбыз күп. Менә шул проектларның бере безнең Такат күлен хаклайык дигән безнең проектты алып барабыз. 2020 елдан башлап без үткәрдек бит 8 өмә Такат тарты буенча.
Ейдік біті 679 тоқ қайейдік, 4 шешмен талартып қойдық, һәм ағас тұттық. Не үшін бет толқатты алдық, соңғы толқат көлі ғыңғы 10 елда бетіне кәмей башаны, хадлық қайлалына башаны, һәм өткәрдің бетіне кәңәшме, шында ғалимдарды сақырып, ғалимда айтылар енді, мұна мен харайымды не үшін мұна толқат көлі біздің кәміп бара халыққа беліне, нендегі себептері деп. Бір себебі айтылар енді мұна ол толқат көлі бойында әлек бір 20 ел керәлік өскен болған ұтыл ағастар. Оларда біз қаққы біткендер, һәм оның йоғынтығы бар деп хаудың кәмеуіне. Шуға біз мұна отыдық бейтін 2 үстінде 400 шында зор қараға ұратып қойдық. Әлі мұна 25 апрельда біз дейілішіп, біздің районның администрациясынан баймақтың администрациясын бірлікті, Министерство экологияның бірлікті дотабыт 2000 түп қарағай. Шуны біз ұратып қойсақ біз ана. Тағында біз мұна әйтілерінде біздің сәбәбі деп мұна оның бетіне шешмелер тұрландырып тұра. Сол шешмелердің олардың бетіне халыққа әйленгендер деп. Біз әнің барып қараңықта бетінде біз 4 шешмені тұлартып қойдық. Оны анда бетінде қабан сосқалары, бүтін малдар бетінде, шынды яталар бетінде емер біткендер һәм хау сақмай башлаған. Біз әнің бетінде талартып қайнық бетін хау сағы башаны шешмелерден. Һәм біз әнің бетінде кәртләп қойдық та, бұрап қойдық, бетеге шап қойдық бетіне қайық, һәм кешеге ялты орын шап қойдық. Һәм хау бірәмі орғылып саға башаны. Біздің талқас көлі бірәмі көзге көрініп, уже көбейе башаны. Шының өсін әлі мұна тағында бұйыл 4 шында шешмені тартаға ойлайбыз. Сыққан ерін, кәті апырға ойлайбыз. Орындағы халықта зор әудімлік көрсетті. Әлбетте халық бірәмі нық көп келі. Мұна 20 елда бірінші тапқыр біз ол шешмені тепінде күммені өйтінде әткейнік 25 кеше гейні. Амына хоңғы болғанда 350 кеше келді. Әлі мұна менің 25 апрельда ойлайменде бір 400-ден кәмірі кеше болмады деп, шының өсен фұрсаттан пайдаланып, кем туған ерін ярата мен толқатыбыз хақларға тілей, шыларды сақырам 25 апрельда сағат 11-де толқат көлінің түн яғында, төмен яғын айтқан яғында, шында біз еғілішіп, ұлдатабы шайып қарағай ағастарын. Менің қарамаққа ол бет мұна бары бетін урман боласақ, ол бет мұна әбір кешетсек мұна біз шу урманды ұлдатық бірге етіп, или бір айта бетін, мала айта бетін, мұна бұл урманды біз отайымын ұлдатық бірге етіп өтсек бетінде. Әм әлбетте толқатты біз бірге хақларға тейішпіз. Туған яқтың тәбиғатын хақылау біздің әр біріміздің бұрыс. Мөқадәс бұрысыбыз. Зариф Закирович, әңгәмәгез өсін һәм вақыт тауып келгенігіз өсін зор рахмет. Безгә рахмет, сақырған өсін. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәбез Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байгускаров менән 2026 елның 1 апреленнән гамәлгә ингән яңа закондар турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.